TMTV. Хайырлы сәгатьтә дип мин Лиана яшьлек тавышына старт бирәм. Иң беренче чиратта барлык ир затларыбызны да 23 февраль ватанны саклаучылар көне белән котлыйм. Шушы матур бәйрәмгә дезодорант юыныр өчен гель кебек стереотип бүләкләрдән кала тагы нәрсә бүләк итеп була? Менә шул хакта резидентларыбыз белән сөйләшербез. Юлия Гарифуллинаның нинди бүләк әзерләгәнен кызганычка каршы белеп булмаячак. Иң аз тавышлар җыеп, бүген ул безнең хит парадыбыздан төшеп кала. Акыллыдылар каягыласыз, койларгасын сезенең юлыгыз. Кайтыр идем сезенең белән бергә, туып үскән туган илемә. Сезенең белән бергә, туып үскән туган илемә. Татмус ТВ телеканалы сезне бәйрәмнәрдә генә түгел, һәр атна сайын сөендереп тора. Бүген дә бүләккә яңа клип каршы алыгыз. Безнең сөюләргә, безнең көюләргә, әти-әни мең артык яна. Шатланып торсыннар, бәхетле булсыннар, дөньяда һәр ата һәм ана. Шатланып торсыннар, бәхетле булсыннар, дөньяда һәр ата һәм ана. Bir koyda yoktur o, әти-әни биргән мәхәббәт. Барысы өчендә, әти-әни сезгә мең рәхмәт.
9-нчы урын иясе Ленар Фарахов елда шәп кенә бүләкләр иясе була икән. Бу елны да яхшы бүләк көтәм. iPhone яисә яхшы маркалы машина булмаса да, шампунь яисә гель булса да бирерләр дип өметләнәм, диде Ленар. Сиңа киләм бүген, бүләк алып ұшам яныңа. Күпме вакыт үтеп китте инде, күңел кәем ярсык ашкына. Син йөрәгемдә, син күңелемдә, син төшләремә керәсең. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Сиңа киләм яшел сукмаклардан, урманнарда кошлар сайрыйлар. Йөрәккәем ашкынып сиңа бара, шатлыкларым сыймый башыма. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, düşlerime girersin. Sen gönlümde, sen yüreğimde, sen ularımda benim. Seni kurem, ap gülmek yiyen, yıgıra yıgıra kildin karşıma. Gözlerinde nurlar balkıp yana, biz bəxtli bugün dünyada. Seni gönlümde, sen yüreğimde, sen düşlerime kerəsin. Sen күңелемдә, sen yüreğimdə, sen uylarımda minəm. Sen күңелемдә, sen yüreğimdə, sen düşlerime kerəsin. Sen күңелемдә, sen yüreğimdə, sen uylarımda minəm. Рамил Габитов бүген 8-нче урынны яулап алды. Кызлар бит инде бик бүләкләр бирергә яратмый дип көлә ул. Без егетләр генә 8-нче мартка әзерләнергә тиеш. Бүләк, чәчәк, ресторан, матур сүзләр һәм башкалар дип әйтте Рамил. Афәрин, вакытында әзерләнә башлагансың. Шулай бит, кызлар. Senin yaptığı yüzünü düşürem isime. Mena bir gün kerakmisin yanımda bulsa, menim bilen kalsa. Senin nasıl qarashing meni yağladı. Senga taba men yasadım birinchi adım. Senden gina tura menim kelaşaklarim. Tuni bo'yi siylarmi? Sen gina menim birdan bir
tezrek ming'a kulingni, men ko'rsatam senga dunyoni. Ishon menga, angla meni, tingla meni, yuragimni. Hayalimda tek sen gina, seni bermem men bir qachonda bir kimga. Mening zo'r baxtimning sababi senda, sen menim har kuyimda. Sen ağına jırlarım barma dur sözlerim, kumush suvday oyas ko'kday sening ko'zlaring. Menga bir kim kerakmi sen yonimda bo'lsa, menim bilan qolsan. Sengina menim birdan birim, menim motorim, menim suyganim. Sen ağına menim so'zlarim, jirim, menim ko'z nurim. Bir tezrak menga qo'lingni, men ko'rsatam senga dunyoni. Ishon menga, angla meni, tingla meni, yuragimni. Айрат Гареев миңа кырыныр өчен гел һәм бритва бик кирәк. Хатыным ишетеп, шуны бүләк итсә бик бәхетле булыр идем диде. Шуннан да бик яхшы бүләк идеясе бит бу кызлар. Язып куегыз. Хөрмәтле дуслар, сезгә хәерле юллар. Yıllar үтә, яшәп өлгерәсе, булдырасы килә һәр кемнең. Мизгелләрдә тормыш тулылыгы, кабатланмый үткәне киткәне. Хыялларның чиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның чиге югарының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Килер көнне яхшы өмет белән, каршыласы килә йөрәкнең. Кадерләрен белеп яшик дуслар, гомер дигән хикмәт бүләкнең. Хыялларның чиге югарының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның чиге югарының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Аяк үсте генә йотылмасын, яшәүләренең булсын мәгънәсе. Моңнарыбыз җанга сихәт биреп, күңелләрне
nurlap yemlesin. Hıyallarının çigi yuvarının bugünkü gün senin kulluğunda. Ak dilekler, sal bizekler yatsın. Gelecekке varır yolunda. Hıyallarının çigi yuvarının bugünkü gün senin kulluğunda. Ak dilekler, sal bizekler yatsın. Gelecekке varır yolunda. Ak dilekler, sal bizekler yatsın. Gelecekke varır yolunda. Ралия Шәрәфиева элек йөргән егетемә булса, хәзер инде яраткан иремә дип гел оригиналь бүләкләр карыйм дидем. Бу елны иремә пижама бүләк итәчәкмен, дип серләште Ралия. Ай-яй, сөенер инде ирең. Yazlarda seni ışradım, sirli gözlerine qaradım da, bir ko'ruvda seni yaradım. Gözlerime qarab suyam deding, baxtim sen deding, yozmishim. Ko'z oldimdan ketmay seni hamon, suyi bilan to'lib qarashim. Men baxtli bor sen bo'lganga, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga navbat tarafishi, shodlik ilashuvchi jonima. Ömürlük yarım tek sengina, bari tek sen menim yozmishim. Sengina erkalab nazlab suyishim, bari sen menim baxt qishim. Ko'zlarime qarab suyam deding, baxtim sen deding, yozmishim. Ko'z oldimdan ketmay seni hamon, suyi bilan to'lib qarashim. Men baxtli bor sen bo'lganga, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga navbat tarafishi, shodlik ilashuvchi jonima. Men baxtli bor sen bo'lganga, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga navbat tarafishi, shodlik ilashuvchi jonima. Baxtli bor sen bo'lganda, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga baxt taratuvchi, shodlik ilashuvchi jonima. Men baxtli bor sen bo'lganga, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga baxt taratuvchi, shodlik ilashuvchi jonima.
Манзур Набиуллин бүләкләр һәм сюрпризларны җенем сөйми диде. Үзем әле бүләк итәргә яратам, ә менә мине бүләкләгәннәрен бик өнәп бетермим. Ир-ат үзенә кирәк әйберне үзе алырлык булырга тиеш диде. Сүзләрендә дөрестлек барлыгын, ләкин кадерлем, бәйрәм белән сине дип берәрсе шәп әйбер бирсә, баш тартмас идең миңа калса. Күзләрімә болай бағалар. Нинди кешеләр сөйлә, нинди кешеләр кирпечларыңнан ағалар. Нинди кешеләр сөйлә, кирпечларынан ағалар. Айша күзләріңнән кешеләр алып, биеклікке табан ашамин. Қой шақта башым түбән ием, әйем минем синнен қашамин. Қой шақта башым түбән ием, әйем синнен қашамин. Син кем білмейм, сенің шаян көзләр, неге бұлай білмейм бағалар. Нинди кешеләр сөйлә, нинди кешеләр кирпечларыңнан ағалар. Нинди кешеләр сөйлә, нинди кешеләр кирпечларыңнан ағалар. Нинди кешеләр сөйлә, нинди кешеләр кирпечларыңнан ағалар. Нәфисә Назарова белән хит парадыбызны дәвам итәбез. Җыр яисә клип ошый икән, 1320 номерына тавыш сүзен һәм җырчының номерын юллагыз. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйынла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыйм, шушы матур моңлы көйләргә.
килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына айырасың өчен дуслардан ялган саклыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыйм, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыйм, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслыкны гел саклагыз, дустыгызны сатмагыз, озын тормыш юлларын бергә атлагыз. Дусларым, дус егетләр, кызларым, сезнең белән чын гашык хыялларым. Чын дуслыкны сатып алып булмый, биреп булмый аны бүләккә. Чын дусларның бәлик кадерләрен иңгә куеп кирәктән. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыйм, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыйм, шушы матур моңлы көйләргә. Чираттагы резидентларыбызга килгәндә, Алсу Флоридны һәр елны да 23 февраль көнне бәлеш белән сылый икән. Ул бәлеш аеруча да тәмле булып чыга. Сусыл, йомшак, дип сөйли башлаган иде, Флоридны туктаттым. Түзәр хәл калмады. Хәзер клипларын карый торыгыз, ә мин ашап киләм. Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең
күнләр башка төрле сайры кышлары. Йөрәкнесең мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. TMTV премияләрен тапшыру тантанасы 23 март көнне кичке сәгать 5-тә Пирамида күңел ачу үзәгендә булачак. Яраткан җырчыларыгыз, яраткан җырларыгыз, яраткан алып баручыларыгыз Пирамида сәхнәсендә. Күрми калмагыз. Әлегә әйдәгез, сезне чираттагы резидентыбызга бирик. Yanında yaktı yıldız, yine mi yıldızım gına? Medine'm gülgeyim, yine mi yıldızım gına bağırgeyim? Jırlap jiberem Mımaygan şaklarımda Medine'm gülgeyim Mımaygan şaklarımda bağırgeyim Medine'm gülgeyim
Бу атнаның абсолют лидері Динар Зиянгиров. 23 февраль бүләгенә килгәндә армия сафларында хезмәт иткәндә безгә торт бирделәр. Андый тәмле торт охшаганым һәм шуннан да яхшырак бүләк алганымны хәтерләмим, диде Динар. Көтәм язайын, ямлы майайын сарыгын, туган ягыма кошлар кайтуын сагына. Язны хош исе, татлы саф исе калада, дөнья бизәле, нурга төреле яңадан. Язын ярсы күңел тыю мөмкин түгел, йөрәк еш урын тапмый, бәхет сайрый да сайрый. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Шомар кисләре, сирен исләре тарала, күңел ләззәткә, җаныр рәхәткә урала. Язын мәхәббәт йөре тирәләп якында, гашык булдыра, онын яндыра ялкында. Язын серле кишләр тулы, җандай кисләр, дәртле шатлы яшьлек язын, гел минем белән калсын. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme gitme yemli yaz, sensiz көңілі bulamaz. Gitme gitme yemli yaz, sende süyü sende naz. Gitme. Татмус ТВ каналын яратып караучы дуслар, бүгенгә хит парадыбыз тәмам. Бәйрәм ялларыгыз күңелле үтсен. Шуны да онытмагыз, якыннарыгызга булган игътибарыгыз материаль бүләкләргә караганда күпкә кыйммәтрәк. Сезнең белән мин Лиана булдым. Барыгызга да пока.